Казан сили. Театр микрофон алдында дигән циклдан тапшырылыбызны башлыйбыз. Хәзер біз сезгә Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының Мир Хәйдәр Фәйзи пьесасы буенча куелган Асыл яр спектакленең беренче өлешен тыңларга тәкъдим итәбез. Спектакль магнитофон тасмасына 1982 елда язып алынган. Шәне шабылган уйсу җир. Еракта мәчетле авыл. Җиләк җыючы хатын-кызлар күренә. Сәхнәгә 13 яшьләрдәге күбәләктәй матур киенгән мөлаем кыз Ләлә керә. И матур җаным. Иң кадерле кешемә бирер идем. Тукта, әткәйгә бирим. Оннан да кадерле кешем юк бит. Монда җиләк күп икән. Аю бүре юк икән. Җиләк җыям кыям падишага бүләккә. Тагын азрак җыган булсам, тырысым тулган булыр иде дә. Арыдым шул. Миңа аның ярты тырысы да күп. Күбрәк вакытым чәчәкләр җыю үтә бит минем. Кайгылы кыяфәттә яшүсмер малай Шәрәф керә. Асыл! Нәрсә? Асыл. Асыл исемле бер җен кызы булган ди элек. Үзе күгәрчен булып очып йөри икән ул. Кайгылы кешеләрнең иң башларына килеп куна икән ди. Җырлап ята икән ди. Син кем? Утардан килгән бер кыз. Ә син кем? Авыл малае. Менә бу Бүдрәт авылныкы. Ә син ник җыладың? Әнием үлде. Кайчан? Кичә генә күмделәр. Һәм монда әниемне күрә алмам икән дип килгән идем. Ул монда иридер төсле тоелды, ул юк. Ул юк инде. Ул монда килә торган иде. Ә без аның 5нче көн генә менә шушы чүмәләне ясадык. Шушы чүмәләме? Бу безнең чабан, бу чүмәләләр безнеке. Без аның икәүләп чаптык. Әни белән икәүләп күбәләдек. 3нче көн генәме? Сапса ушлап җиридер я. Кадимгечә йөреп кайтты да шунда ук җыгылды. Бер сүз дә әйтә алмады, аннан төннә үлде. Җылама, акыллым. Җылама. Мин сиңа әниең кебек ярата торган дустың булырмын. Алмалар да бирермен үзеңә. Әткәемнән дә ярдәм иттерермен, җылама. Бергә уйнарбыз. Безгә алга кунакка да барысың, ярыймы? Әмма җиләк, аша тартынма. Исемең ничек синең? Шәрәф. Шәрәф. Ә минеке? Ләлә. Ләлә. Шәрәф, акыллым. Минем белән дус буласың киләме синең? Бик киләм. Менә синең янында әнием янында торган кебек рәхәт, мин сине бик яратыр идем. Мин дә сине бик яратырмын. Гел дус булып калырбыз, ярыймы? Менә моны мин иң кадерле кешемә дип үзгән идем. Мә, ал сиңа булсын. Юк, кирәкми. Ял инде ал. Рәхмәт. Тик минем сиңа бирердәй бер нәрсәм дә юк шул. Ә нигә кирәксең ул? Ә менә беләсеңме? Менә мин талдан кечкенә кәрҗинкәләр белән сиңа шуны үреп бирермен, ярыймы? Ярый. Җиләк җыярсың. Юк, мин аның белән чәчәкләр җыярым да синең бүрекләреңә, күкрәкләреңә, чабаталарыңа кадәр куеп бетерербез. Ә синең чәчләреңә, менә бу җирләреңә, күкрәкләреңә хәтле куеп бетерербез.
Менә бу җирләргә куярбыз. Шулай итәрбез. Мин сине башта асылдыр дип уйлаган идем. Моннан соң инде мин сине асылым дип кенә йөрермен. Ярыймы? Ярый. Мин ни диярмен соң? Тукта. Мин сине иркәм диярмен. Мин әнием дә иркәм ди. Яраткан кешегә шулай дип әйтәләр ди. Мин бит сине яратам. Син акыллы, сине һәммә кеше дә яратар. Син дә акыллы. Сине дә һәммә кеше дә яратыр. Менә әткәйем дә яратыр. Ул мине рушмасмы соң? Ничек ниберсен ди ул сине? Ул минем сүзләремне тыңлый. Менә мин нитләсәм шуны ала да бирә инде. Мин аны күндерермен. Сезнең авылыгыз безнең утардан 2 чакрым гына бит. Син әллә Искәндәр бай кызымы? Әйе. Син беләсеңме? Юк, белмим. Беләсең бит. Искәндәр баймы дисең бит. Мин исемен генә беләм. Ни өчен син үзгәрдең? Ни булды? Ул усал кеше. Ул ярлы кешеләрне яратмый. Николай дисең? Кайдан уйладың? Әним әйтә торган иде. Кызым, кайда син? Мине чакыралар. Әткәй үзе дә килгән икән. Беләсеңме? Син белән гына утырып тор, ярыймы? Мин хәзер әткәйемне монда алып киләм. Тик син бер кая да китмә, мин хәзер. Хәзер. Әткәй, туктале! Әтиемне кыйнаган кешенең кызы. Үзе әнием кебек якын күренә. Әллә чыннан да асыл микән, Әткәй, Тукта, кызым, тукта, сабыр, кызым. Кая кемне таптың соң син, Җылый мескен. Син тагын җылыйсыңмы? Юк. Ни хәл, энем? Сау әле. Кара инде. Менә бу минем әткәйем. Ул да акыллы, ул да сине яратыр. Әткәй, Кызым. иртәгә без аларның авылларына барыйк әле. Аңа күчтәнәчләрдә алып барыйк. Аңа күңелсез бит, әнкәй дә беркеме дә юк, ярыймы? Авылына? Менә син нинди дус тауып алгансың икән, Ул бик акыллы. Ник анда барып йөрергә? Менә шунда гына менә акча бир дә кит. Әткәй, аның бер юатыр кешесе дә юк. Япа-ялгыз мескен барыйк инде. Ялгыз булса менә самавырчы малай итеп алырбыз аны. Әткәй! Нигә ярдәм булыр аңар? Әткәй, ул бик акыллы, мин аны бик кызганам, барыйк инде. Барсак барырбыз да бит, кызым. Тик булай очраган бер кызганыч кеше янына алып бара башласаң, мин аптыратып бетерерсең бит син, кызым. Барабыз. Ярый, кызым. Син дигәнчә булсын, барырбыз, кызым, барырбыз. Хош. Кем малай инде син анда? Әтиең кем исемле иде? Ник дәшмисең? Белмисеңме ни? Әйт инде. Таҗи баласы. Таҗи? Кайсы Таҗи? Балта остасы Таҗи. Таҗи баласы? Әткәй, ни өчен син үзгәрдең? Нинди кеше ул, Тукта, кызым. Таҗи. Мин дә эшләгән, мин кыйнаган Таҗи. Кыйнауыма соңыннан үкенеп тә гафу үтенергә тәнәззүл итмәгән идем. Менә инде баласы. Әйе, кызым. Ярый, иртәгә барырбыз. Кызым, безгә кайтырга вакыт. Әнкәйләрең янына барыйк. Син баратыр. Караны, узаклама. Тапкан Таҗилар әллә кемнәр чыгар. Акыллы. Нигә ул алай әйтә? Әткәйң нинди кеше соң ул? Ул минем әтиемне кыйнаган. Кыйнаган. Эй, Ходаем. Мәрхәмәтсез әткәй. Кешене кыйнарга ярыймы ни? Миңа хәзер
Неше күңелсез. Инде син мине хәзер дошман күрәсеңме? Мине яратмыйсың. Юк, мин сине яратам. Син бит андый түгел. Мин андый түгел, иркәм. Андый түгел. Менә ул Самарчы малайны кыйнаганда да мин кыйнатмый алып калдым. Инде син миннән хәзер качмыйсыңмы, ә? Юк. Инде син миңа турыда якын тоеласың. Ләлә, нәрсә әйттеләр сиңа, тизрәк бул кызым. Ярый. Хуш бул, иркәм. Иртәгә күрешербез. Ярыймы? Ярый. Хуш бул. Хуш. Хуш бул. Хуш! Җанашым акбәрәштәм, чәчең көлтәлесем бер шул, чәчең көлтәлесем бер. Кара кашым, карлыгачым, керпегең гөл, күзең күл. Кара кашым, карлыгачым, керпегең гөл, күзең күл. Туталә. Нигән була җырлыйм әле? Бу кайдан телемә килде? Ул ишетсә үзенә җырлыйм дип ачуланыр. Әнимнән дә аерылдым. Инде ул да ташласа. Арамада карама бар, карамада кындыз бар шул, карамада кындыз бар. Караңгы дип килми калма, ой булмаса йылдыз бар. Караңгы дип килми калма, ой булмаса йылдыз бар. Ике ел вакыт узган. Ярлы булса да, пөхтә җыштырылган авыл өе. Үсә төшкән, тагын да чибәрләнгән ләләкрә. Шәрәфкә чәчәкләр китергән. Шәрәф! Шәрәф! Өйдә юк икән. Пәшәннән кайтмаган ахрысы. Аның кайтуына самавыр куя торыйм әле. Су юк икән. Тиз генә чишмәгә барып, су алып кайтыйм. Ашъяулыкка төргән тиен күтәреп Шәмсия би килеп керә. Кем бар? Кем бар? Шәрәф! Шәрәф дим! Ой, хәтер дигән инде. Шәрәф иде юк бит. Ой, рәхмәт төшкере. Уф, каталарымны салыйм әле. Менә. Менә. Шул сәгегә генә утырып торыйм әле. Оф, бой. Янчыкны асып килә. Хәлләр биткән. Ağuz billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Of. Ya. Bu kumaşımni mında kaldırsam bizi mazar demez miken? Koy hele. Pis. Pis. Elle yok indi. Məşitmə digənini yarata. Mə. Pis. Mə. Pis. Yok ikən, rəhmət təşkirə. Yok. Ay Allah'ım. Qor hələ.
Тәрәзәсе ватык булып, шуннан гына кермәсәм. Карыйм әле. Каясың тәрәзәсе? Аба. Әллә нәрсәсен аудара яздым. Ай, Алла, нәрсәсең бу? Рәхмәт төшкере. Искәндәр бай кызы туган көне белән котлап, бәк матур бер савыт алып килде дигәннәргә. Шулдыр инде бу, шулдыр, рәхмәт төшкере. Кой әле тәрәзәсен. Карыйм әле, бөтен байларның бит. Туган көне булса да бүләк, гайет булса да бүләк. Тәрәзәсе бөтен икән. Бөтен акыллы бала шул, бик уңган, бик эшчән бала. Уф, кая төшим әле. Алла, нәрсәсең бу? Нәрсә аудардым? Я, Хода рәхмәт төшкере, нәрсәсең бу? Әй, ләгин, урындык икән лабаса. Һай, күз. Уф, көндездә бер нәрсә күрми башлады. Сәкесе урнындамысың? Урнында икән. Менә шунда утырып көтим әле. Кайтмасмы икән? Менә шулай. Эй, Аллам. Ой! Язмыш дигән, язмыш. Эй, Аллам. Һәр сәгәр вакытында калкып гизәр иде. Япония шулисе ярат идәр иде. Әйем. Ямен илләрендә уясәл кәрни. Әйем. Гарәп шуләрендә уясәл сылтаны дип әйткәнди. Эй, Аллам. Шулай итеп, бер ялгызы михнәтләнеп тора инде. Иләнергә яшәле. Яшы җитүен җитсә, ары гына урыннан бек һәйбәт бер кыз табып бирерләр иде инде үзенә. Бик акыллы бала, бик эшчән, бик уңган бала. Бәхте генә булсын инде. Искәндәр бай кызы да бек ярдәм итте инде үзенә. Һаман монда килеп, үзләренә алып кайтып, бек юатты инде. Алла әҗерен бирсен. Атасының гынахына кифарат булыр. Әйе. Бәхетле генә булсыннар инде. Авылыбызда бердән берләр инде менә. Авылыбызның күз алмалары булып торалар. Рәхмәт төшкере. Гарәп шуләрендә бу күмәчләремне монда калдырсам ничек булыр икән? Улым, кайттыңмы ни? Менә күмәчләреңне алып килеп сине көтеп утырам әле. Нихәл әби, мин бит шәрәф түгел. Кемсең син? Хәйнисәме? Мин Ләлә әби, ударныкы. Искәндәр бай кызыммы ни? Ой, рәхмәт төшкере. Исән сау гына йөрисеңме, кызым? Шәкәр әби.
Рәхмәт төшкере. Бик рәхмәт инде үзеңә, бик карадың Шәрәфне. Кызым, әллә самавар куясыңмы? Әйе. Хай, рәхмәт төшкере. Рәхмәт төшкере. Кызым, алайса Шәрәф кайтканчы монда торасыңмы? Әйе, битрам. Кызым, менә бу күмәчләрне Шәрәф кайткач бирерсең инде. Төн караңгылаганчы кайтыйм дим. Яме? Мәле. Ярый, әби. Рәхмәт. Ой, рәхмәт төшкере. Менә шулай итеп, кайсыбыз күмәчләрен пешереп, кайсыбыз күлмәкләрен юып, бөтен авыл белән караштыргалыйбыз. Сезнең ярдәмегезгә куанып, сине фәрештә урынына күрәбез, кызым. Рәхмәт яусын үзеңә. Шәрәф яхшы бала, акыллы. Яхшылык итәргә урыны бар. Әби, менә мин дә күмәчләр алып килгән идем. Күп булгач искерер микән инде ул? Искерер? Искермәс, кызым, искермәс. Эшләгән кеше ашар да әле. Шәрәф акыллы бала, эшләр дә, ашар да. Авыл арасында ашаганда кулаклары сөлкенеп тора дип мактап сөйлиләр. Эшләр дә, ашар да бирам булса. Ярый, караңгылаганчы кайтыйм дим инде. Китим инде. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Искерер диме? Бала. Кызым, кил әле. Аркаңнан бер сыйпыйм әле, кил әле, кил. Я. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Машалла. Күз тимәсен. Игелек күр, кызым. Бер ятим баланы карашуың өчен рәхмәт яусын үзеңә. Рәхмәт. Ходай теләкләреңне ишетеп, бәхтеңне яр итсен. Рәхмәт, әби. Рәхмәт. Рәхмәт төшкере. Сәри мин китим алайса. Әби, менә таягым. Хәтер диген. Ката да бар бит әле. Аяк атам менә терәк. Хай, хәтер. Әллә куртайдым инде. Ярый. Ярый, әби, хош бул. Нинди кызыклы, әби. Шушында килеп йөри. Шәрәф белән бармаган җир, уйнамаган уен, җырламаган җир. Берсе дә калмады инде. Шәрәф, хәзер шундый якын тоела миңа. Көн саен күреп торасым килә. Әллә инде. Аллаһ сакласын. Уйлап карау да оят. Кайтмый. Әткәйләрнең сүзләренә карап, иртәрәк килеп булмады шул. Иртәрәк килгән булсам, Шәрәфнең пешән чапкан җиренә барган булыр идем. Аның машинада утырып йөргән рәвешен карап тору, шул кадәр күңелле ки, искиткеч. Менә һичбер кем аның кебек матур утыра белми инде. Аягын байтырып кына куя да, әсуын теге селкенеп йөргән тимергә куя. Дилбегәне былай гына тота да, атларны шыбыркылап, әүзе. Шу, кайта бугай. Кайта.
Асылым килгән. Үзе качкан, Кайт сине! Көтә йөдәп беттем. Кайтмый да кайтмый. Мин сине бүген килер дип уйламаган идем дә. Сагынып беттем мин сине, ләләм. Мин дә сагындым шул. Шуңа күрә кичкә калсам да килдем. Көн сайын күреп торасым килә сине. Син? Минме? Мин, ләлә. Мин. Тәрәзә төбем ислегел. Исерәмен исенә. Дайым, сәгать сайын төшерәмен исемә. Сәгать сайын. Алдыйсыңдыр әле. Юк, алдамыйм, ләләм. Алдыйсың. Алдамыйм. Алдамыйсыңмы? Юк. Алай булгач мин дә дайым сәгать сайын шул җырны җырлармын да йөрермен. Ярыймы? Яшәйгә утыр. Карның ачып бетергәндер бит. Шәйне бик матурлап әзерләгәнсең икән. Инде үзең түргә утыр. Юк, мин сиңа белән наңна ясап эчертәм. Ярайлайса мин аңа да күнәм. Бакча чәчәкләре. Менә алайса аңа каршы сиңа кар чәчәкләре. Менә матур булдың. Кил, син дә матур бул. Менә, матур булдың. Юк, менә икебез дә матур булдык. Ләлә, әйсеңдәме теге без синең бер вакыт кырдан тотар чәчәкләргә чорналып кайткан идек, Исемдә? Минем бүрекләремә, күкрәкләремә, итекләремә хәтле тезеп бетердек. Синең чәчләреңә, менә бу җирләреңә, күкрәкләреңә хәтле тезеп бетердек. Менә бу җирләреңә тезеп бетердек. Әйсеңдәме? Шунда безгә бер бабай чират ни әйтте? Ни әйтте соң? Нихәл? Асыл күгәрченнәр диде. Шуннан без җырлый кайттык. Асыл яр күгәрчен. Күңелле бит күрәмс. Шуннан бирле мин ул җырны бөтенләй ярата башладым. Шәйгә утыр инде, карының ачып беткәндер бит. Анысын инде кыстатырга уй юк. Беләсеңме? Әйдә, бер көнгә кебек җырлашып эчәбез чәйне. Дишек? Җырлашып? Әйдә. Я башла. Юк инде син башла. Юк син башла. Юк син башла. Ярый алай булгач, мин башлыйм. Җырлап бирим мин сиңа, син дә җырларсың миңа. Син сандугач кебек миңа, мин ничек икән сиңа. Син сандугач кебек миңа, мин ничек икән сиңа. Аллар өзеп гөлләр төзин, синең баскан эзеңә. Бакча дүскәне гөлләр кебек, күренә сине күземә. Бакча дүскәне гөлләр кебек, күренә сине күземә. Күренде кушкаем, кунак тути кашкаем. Тути кашта якты кышкай, минем шәрлек дускаем. Тути кашта якты кышкай, минем шәрлек дускаем. Стаканнарым тирән, зәмзәм тутырып бирәм. Сине дустым мәгелгә кунган, былы-былы беленә тин күрәм. Сине дустым мәгелгә кунган, былы-былы беленә тин күрәм. Стаканның өстен асын матурлаган икәнсең. Субханалла, күз тимәсен, бигрәк матур икәнсең. Субханалла, күз тимәсен, бигрәк матур икәнсең. Кара бөдрә чәчләремне, майлыймын да тарыймын. Субханалла, күз тимәсен, бик сыкланып карыймын. Субханалла, күз тимәсен, бик сыкланып карыймын. Ир малай, ил былбылы. Кызлар былбылның гөле. Гөл былбылын, былбыл гөлен сагыналарdır, билгеле.
Кил, яшь егет. Кил, акыллым. Кил, яныма, алтыным. Киләм, әле. Киләм. Кайда барыйк сахраларга, сахраларга, гөлләр араларына, асыл яр, матур яр, güzelim, Бигрәк күңелләнеп бара шул. Элек алай ук тоелмыйдыр иде. Хәзер Шәрәфне бөтенләй башкача ярата башлады. Көн саен күреп торасым килә. Чынлап та ул минем киявем булса иде. Oğullar keseylere kirip şerigellerine. Hayları kirip şerigelere. İlerinde bir kimde uyganan keseyde kireli ker. Ker ey Allah, ey manda. Атасы, ничек ихластан йөри. Бигрәк изге күңелле шул, бигрәк изге күңелле. Изгесен изгере бит анысы менә. Артык изге була башлап, эшләр изелеп китмәсен ди. Белмим инде, атасы. Менә син аны бел. Ана кеше балага якынрак тора ул. Менә бу кыланышларның менә ахыры тәмсезгә китеп бармасын дим. Кара ләңкәсе, мин шул турыда борчыла башладым бит, син ничегрәк уйлыйсың, Ни дип әйтим инде, атасы? Син ярый әнкәсе кешерәк чакта үзебезнең дә гөнаһыбыз булгач, ирекләренә куя бирдек. Хәзер дә бит бу кадәр иреккә куйсак, соңыннан үзебезгә кыйбат качып өйрәтү бик мөмкин. Аннан соң әнә Мораtovларга нәрсә диярсең дә, менә бәндә күзенә ничек күренерсең? Атасы, ул кадәр син электән уйлыйдым инде. Соң. Тик бердән син ваемсыз гына йөргәч, аннары ләләнең кыланышы балалар чагына булгач әйтергә генә кыймыйдыр идем. Хош. Ходай андый хурлыклар күрсәтмәсен инде, атасы. Алла сакласа. Менә Таһир белән Зөһрә кебек. Хош. Зөһрә бит Ходай тарафыннан Таһирга билгеләнгән булса да, аталарының тәдбирсезлекләре аркасында нинди хәлакәтләр булган. Алла сакласын. Алла сакласын дигән, Алла сакласын. Соң бит менә үзең күреп торасың, 8 балабыз бит әнә туды, үлде. Нишлисең инде, атасы? Туды, үлде. Әхмәт байлар туй итәргә вакыт җитә дип көтеп кенә торалар ди инде. Менә шул әнкәсе. Без әнкәсе эш бозылмас борын буларны була йөрүләреннән туктатыйк. Хәзергә иншалла ул бу юктыр бит. Юктыр, атасы. Юктыр. Алла сакласын, моннан соң менә шанырга ярамый. Шулай бүгеннән соң монда килеп китеп йөрүнең ахыры булсын. Белмим инде. Бер-берсенә бик ярашканнар инде тик. Киләм дип йөдәтер инде. Ey Алла! Менә бик киләм дисә, үзебезнең белән килер, үзебезнең белән кайтыр. Шулай йөреп туктатырбыз. Шулай менә шуннан соң менә ахыры булсын, монда килеп китеп йөрүнең котыртма.
Кайталар, атасы, кайталар. Әллә моннан соң әйтәмен кәсе, пешәнчеләрне тугайга чирик микән дип тора идем әле мин, әйе. Әйтерсең, атасы. Исәмсез, Искәндәр абзый. Шөкер әле, шөкер. Самы вәли абыстай. Исәнме, Шәрәф акыллым. Үзем саугына йөрисеңме соң, улым? Рәхмәт, сезне зак тоттым инде. Шәйгә утырыгыз. Әйдәгез, әнкәй, әткәй. Шәйгә утырыгыз. Сыян юк инде. Әйдә, атасы, утырабыз. Ара әле. Мәйтәм без кайтыйк инде. Кайтыйк дим, кичкә калдык. Нишләп инде? Сен күрәсең бит әнә караңгыланып бара инде. Ничексең, улым? Эшләп буламы? Пешәннәрне чабып ятасызмы? Эшләргә җир генә булсын инде, Искәндәр абзый. Нәрсә, шәп эшлисезме? Без шуның өчен билне булып туган инде, барыбыз да ут кебек малайлар яндырып кына барабыз. Ярый, бик әйбәт эшлә. Я нәрсә, кызым, буласың миннән дә? Хәзер. Әйе, хәзер. Шәрәф акыллым. Менә сиңа бал. Ал. Бал бездә күп, Аллага шөкер. Умарталыктан кайтабыз. Рәхмәт, вәли абыстай. Бал да булды. Ярый, әйдәгез, кузгалдык, кайтырга вакыт җитте. Монда кунырга килмәгән, әйдәгез, киттек. Әйдә, кызым, тизрәк бул. Сау бул, Шәрәф акыллым. Хушыгыз, вәли абыстай. Шәрәф. Хош бул, Шәрәф. Хуш. Хош бул. Хушыгыз. Әйдә, кызым, утыр, әйдә, киттек, әйдә. Соң, Гайма ябы сүзләрен әйтә алмый калдым бит, оңмаган малай. Ул килен, син кияү дип үрти Гайма ябзый. Шулай булса, нинди күңелле буласы, Юк, чыннан да менә ул ничегрәк уйлый икән, Аның да күңеле минеке кебек әллә нишли башладымы икән? Юк, ул да бит әллә ничегрәк хәзер. Нинди матур бит ул, нинди ягымлы. Туктале, сөю микән соң бу нәрсә икән, Юк, элек бит әле уйларга да ояладыр идем. Шулай итеп китәдер инде ул. Буркем бар минем шул, башкаем атар минем ла, башкаем атар минем. Миңа башка ярлар нигә, алтын ярым бар минем. Миңа башка ярлар нигә, асыл ярым бар минем. Искәндәр бай өйе. Искәндәр, Хоснулла хәзрәт, Искәндәрнең каладан кайткан кайнысы Шәрәфетдин, Шәрәф шәйдән кузгалып чыгалар. Дәрсәнулла абзый бер шәйгә фатиха кылып алык мәллә. Elhamdülillah. Sen Şerafettin nerse? Hayır. Şunlar. Şimdi sabit kızağına item. Allah maşallah. Elhamdülillah. Oh Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Şərəf tanındayken mənə Şərəfəddin şulay. Şərəfni singə tapşırıb jibərəmiz indi. Onun andi zor jirlərini күргәне yok. Син туган кеше арашырсың инде. Әйе. Ярый җиде, ярый. Тыныч булыгыз. Борчылмагыз бердә. Минем сеңелнең кияү булачак җегет, минем
иң якын дусым булыр. Кияү түгел әле. Кияүлекнең гарәфәсендә генә әле ва. Кияү булмаса да булачак. Булачак буйрган булса, менә мулла абзый укап, җир-су күреп, Искәндәр байының кияүе дип әйтерлек җегет булып кайтса, кызыбызны мәһәрсез дисез аңа бирәчәкбез буйрган булса, Бек күп, Хода хәерле сәфәр итсен. Тәүфик, истиқамат белән йөреп кайту насыйп булсын. Булгахтири укый дисеңме әле? Мулла абзый, бухгалтериясында укыр, башкасында кияү булачак булгач мәйтәм, укып җир-су күреп кайтсын диген. Бек күп. Кияү әфәнде, сезнең яшегез ничәдә? 18-дә. Кара әле мулла абзый, акчалар бирәсем бар икән, аны тоттырам. Шулаймыни? Әйдәле. Мулла абзый. Әйдәле, акчаны Искәндәр Аллаһ бирсә. Кара әле Шәрәфетдин, сиңа бит әле теге Шибаковлар эше турында доверенность язып бирәсем бар иде буга, Әйдә әле, Мөхәммәд тиз генә язып биргән, тоттырам. Хәзер. Ничек соң хәлләр, кияү? Нишава. Кара әле, Шәрәф булам, син дә монда кирип чыгар, син дә кирәк икән әле монда, кир әле. Бау нинди ямсыз карт. Тегесе. Ой. Кашкала! Йөрисең шунда куркытып? Ярый тегеләр монда булган чагында чыкмадың. Теге сакаллы карт бай ашап бетерер иде үзеңне. Карале ләлә, ул кем соң шундый ямсыз? Әткәйнең бер досты шунда. Мулла абзый. Нигә? Әллә матур булса качмас идеңме? Юк, качмас идем. Шәрәф матур бит. Чакырыйм әле үзен. Юк, качам, юри әйттем. Мәврүрә, нигә син ирләрдән шулкадәр качасың? Абау, мулла кызы була торып, мин ничек ирләр күзенә күренеп йөрим диенде язмаганны. Алай булгач үзеңә ничек? Кияү сайларсың. Бик хаҗәтләре бар иде. Әткәйе, берәр шундый сакаллы, карт, ямсыз, байга сатып бирсә? Әнигә? Бай хатына булып йөрерме? Менә булайрак йөриләрме алар? Әйттең сүз, бай хатыны имеш. Ой, әле дускайым, әйттем исә кайттым. Аллаһына саклый күрсен инде андый да. Саклар инде Алла үзең шулай ваемсыз йөрсәң. Никадәр татар кызлары аталары тарафыннан сатылып чиреп беттеләр. Беләсең бит, дустым, ни хәл итим соң ләлә? Ирләр күзенә күренеп йөрисе булма дип әткәйнең йодрыгы баш түбәмдә генә тора бит. Шулай әйтә үземдә ирләр күрсәм качканымны белми дә калырлык булып өйрәнеп киткәнмен. Әле ансы бер хәл. Менә әллә кемнәргә биреп куйсалар, ни хәлләр итәрмен инде ләлә дускайым. Син нинди бәхетле ләлә. Менә әткәйләр генә дип торсам, миңа ул бәхет юк иде. Синең әткәйләрең нинди әйбәтләр. Әле кияү булмаган кешеләрендә иләренә китереп шәйләр ишертеп утыралар. Абау бу кадәрсе бигрәк инде ләлә, әллә ничек гынах. Аларны бу хәлгә җиткергән кем дисең? Алар мине бик авызлыклап алмакчылар иде дә, булдыра алмадылар. 3 ел буе тартышып килә. Ахыры күнәргә мәҗбүр иттем үзләрен. Миңа кая инде ул алай эшли алу. Никах укылган вакытта риза дигән сүзне авызымны ачып әйтә алсам, бик яратырсың инде. Карале ләлә дустым. Ул кылагыңны тешләп алган булгач ничек буласың инде ул? Карале. Шуннан да Габдрашид синең шәргый хакың була түгелме соң? Абау ләлә дускайым, бу кадәресе гөнаһы булмас микән? Гөнаһы? Ни өчен гөнаһы булсын ди аның?
Неше инде мин колагымны тешләгән дип бер яратмаган кешегә чыгыйм ди. Ул әле инде бер әтиле кеше булып чыкса да, барырга менә алай булгач аңарга. Анысы шулай, ләлә, монда чыгалар ахрысы. Мин качып торам. Яме, качтым. Шәрәф җаным. Әйдә тиз генә су буенда йөреп килик. Кеше аягы басмаган җирләргә сине бастырып, син юк чагында аяк баскан эзләреңне мөкатдәс кагъбам итеп күрер идем. Әйдә җаным. Ай, матур, ләләнең шәрәфе. Теге картны мәхәббәтсез карга куркыткыч әмәнәй. Ләлә әйтмешли шундый картка биреп куйсалар. Ой, Алла сакласын, бетте баш. Ой. Эй, Алла, миңа да шундыйрак берәр егет насыйп итсә. Мин андыйга барырга риза дип әйтергә уйламаста идем. Риза дип кычкырыр идем. Авылга кайтам да, миндә нәкъ шундыйрак берәр егетне тотам да сөям. Әткәйләр биргәнне көтеп йөреп ни? Көттереп күзеңне күгәртеп әнә шундый бер сакаллы карт байга биреп куйырлар, Алла сакласын. Кемне сөяргә? Кемне сөяргә? Абдулла. Юк, ансы түгел. Әхмәт. Менә мондый. Ой. Юк, ансы да түгел. Вәли таптым. Ой. Юк. Ансы да бармый. Нургали. Таптым. Ой. Тагын Фирулла, тагын чыгалар, тагын ләгәм ахрысы. Ей, кайсыңыз баранда? Минем янга берәүне дә кертмәгез, Шәрәфетдин әфәнде белән мөһим эшләребез бар. Ишетсен колагыгыз. Шәрәфетдин, кил, утыр әле, утыр. Нәрсә эшлисең? Менә шулай, Шәрәфетдин. Шул эшләр сиңа тапшырыла инде. Ничек тә сак булып шул эшләрне эшләп чыгалсаң, менә сиңа. Соң, Шәрәфетдин, инде син нәрсә? Карале, сеңелеңнең бөтен бәхете бит шуңа терәлеп тора. Менә шуллыктан апаң белән киңәшеп синнән дә әйбәтрәк кеше тапмаганга күрә үзеңне чакыртып алдык. Шаят син дә безнең ышанычны җиргә салып таптамассыңдыр инде, Соң? Ярый, җизни. Мин сеңелнең хур булмавы, фамилиянең пычранмавы, Алланың каргышына очрамау юлында кулымнан килгәнен барын да эшләргә вәгъдә бирәм. Менә Шәрәфетдин, күптән шулай кирәк иде. Соң бит карале. Әхтәм байларында бит чакка гына булай юатып килдек. Кирәк бит. Менә бит. Менә алар да бер нәрсә сизмәс борын шул эшләрне тамамларга кирәк. Син теге сөйләшенгән хатны тормаштырып кара инде, яме? Инде Шәрәфетдин, Алла, нишлисең инде? Ярый, Шәрәфетдин. Менә алайса, хатның әҗере шушы булыр. Соң? Ярый, җизни. Мин аны үзем килештереп эшләрмен инде. Хош, ничегрәксең, Шәрәфетдин? Кил әле монда. Уң кулымны шеште дип игълан итеп муеныма тагармын да, шуннан Шәрәф үзе миңа хатны бик уңай язып бирер дип уйлыйм. Инде. Билгеле сеңелне аңа башка исем белән таныштырам. Ул шул исем белән йөри торыр. Хатның башына берәр кызның исемен яздырам да, ахырда как раз Шәрәфетдин була. Шунда Шәрәфетдин. Бу турыда шикләнеп тормаслар дип уйлыйм. И вот, сеңел хатны ләләгә җибәрә дә и конец.
исемдәш булуыгыз әйбәт туры килә бит әле, кайныш. Карале, Шәрәфетдин. Бәйтәм шуның белән эшләр пешсә кирәк иншалла. Кайгырма җиздәй. Булары булмаганда башкаларын да уйлап табарбыз. Ай рәхмәт, кайныш, ай рәхмәт. Бик зур бәладән коткардың син мине, ай рәхмәт. Утыр җиздәй, утыр. Сан, Кара җиздәй, теләмисеңме берәрне? Кит әле. Әйбәтрәге бар. Бар. Менә Шәрәфетдин. Эфюж! Нишлисең? Алла сакласын. Әйдә, бер кеше дә юк. Аннан синең кайныш аны тегендей-мондый җирләргә йөртергә, күңелен азындырырга, иләсләндерергә кара. Бу теге авыл малае гомердә дә күрмәгән нәрсәләрне күреп, арттагылардан бөтенләй кул селтәү бик мөмкин әйе. Аннан инде аның шушы йөрешләрен ләлән алып барып күрсәтсәң дә ярар. Ләлә үзе дә көлгә таба барып кайтам дияле. Аңарчы мин Шәрәфне бер төрлектән. Рәхмәт, кайныш. Ай Алла! Ярый кайныш. Син апаңнан нәрсәләреңне алып арбаларны тиятә торсаң да ярар. Аннан соң ат җигәрләр Аллаһ биргән булса, Эшлибез аны җиздәй. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Аллаһу акбар, бик әйбәт булыр. Алла, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әйдүк мулла абзый. Искәндәр. Бусам, кияү булачакны. Фәкыйр бер авыл малае диләр. Бу ничек соң? Төшенмим әле мин моңа. Утыр әле, мулла абзый. Безнең эшләр кеше төшенердәй түгел әле, дустым. Гөнаһ шомлыгыннан безнең башыбызга бер бәла төште инде шулай. Ничек? Әллә бу сезнең үз ризалыгыгыздан башка эшме? Син инде, мулла абзый, дус кеше, электән сирдаш кеше, читкә чәчмәссең. Алла сакласын. Эш, мулла абзый, менә булай тора. Әйе. Бу теге малайга кызны бирәбез дип, аны укырга җибәрүләребез бер хәйләи шәргый гына инде. Шулаймыни? Әйе, мулла абзый, менә башкача булдыра алмагач, менә шундый бер хәйлә юлына кирип карарга уйладыклар. Әллә мин әйтәм, көмәне бар. Астагфирулла, юк, мулла абзый, юк. Соң. Син бит инде менә, мулла абзый, кызыбызның каланың Әхтәм байлыгы Габдрәш иткән эш вәгъдәле икәнен беләсең. Шуңа күрә гаҗәпләнәм дә бит әле. Бу инде менә Аллаһ Тәгаләнең теләге белән булган эш. Бик. Тик менә үзебезнең тәдбирсезлегебез, кызыбызны сөеп артыграк үз сүз итеп җибәрүбез аркасында менә шушы менә бер авыл малае белән килеп бәйләндек бит. Гәрчә мулла абзый көчләп бирүләрнең ярамавын белсәк тә, бер фәкыйр малайга бит ни хәл итәсең? Бөтен мәнфәгатькә кирәк иткән эш бит. Бик зур гына, Искәндәр, бик зур гына. Хакның әмренә каршы барыш. Эй, мулла абзый, тырыштык, ызгыштык, төрле чаралар күреп карадык. Куркыту, рәнҗү, имтан иттереп карап, берсе дә калмады инде. Ахырында инде менә мулла абзый, менә шундый бер хәйлә юлына кирип карарга уйладык. Әйе. Аңа кызны бирәбез, тик безгә кияүлеккә лаек булу өчен, һәм дә халык каршында йөзебезне аклау өчен дигән булып, калага барып 2 ел укып кайтуын шарт итеп куйды. Хуш. Уебыз инде мулла абзый бер-берсенә ярап тотып араларын суыту, ягъни әвәрә итү иде. Бер-берсеннән айрым тотып күңелләрен биздерергә иде. Хуш. Инде хәзер менә мулла абзый үзең күрәсең, китәргә яталар. Ахыры ни булып бетәр инде, Аллага тапшырдык. Алай икән. Бек зур эшләр инде бу, Искәндәр, бек зур эшләр.
Аллаһ Тәгалә хәзрәтләре ышлап чыгарга насыйп итсен инде. Менә Мулла абзый, бу эшләр сезнеңчә ничек була инде? Соң, әлбәттә, шулай эшләби чараң юк инде. Соң, Күрә торып, балаңны абындырасыңмы ни? Алла сакласын, Худаның каһәренә юлыгың бар бит. Әйе, ахырсы һәрбер балам үлеп торды. Колагын төшләтү аркасында Габдрәшит бәхтеннән генә Аллаһ Тәгалә берсен исән калдырды. шулай Мулла Соң абзый. шулай булгач, ата булып, Худаның әмрен җиренә җиткерми калырга ярыймы ни? İnşallah tədbirlərinizni Xuda Həzrətləri yaxlar, şayət işləriniz yönlənir. Allahümme bi rahmetika ya Rahim. Allahu ekber. Allahu akbar. Менә Мулла абзый, син зур укыган кеше инде. Булай эшләүебезнең безгә гөнаһысы булмастыр бит, а? Иш. Савап кына булыр биргән. Шулаймы ни, Мулла абзый? Әу, Шәрәфетдин. Атлар җигелде җизли. Астагфирулла, утыр әле. Кайдасың Шәрәфләр? Кайтып киләләр. Ни хәлләрдәсең, Мулла абзый? Аллаһка шөкер әлем Шәрәфетдин. Кара ни, Шәрәфетдин, сиңа әйтәр сүзләрем калган икән. Син инде хатларны язып торырсың инде әхваленнән. Ярый. Калада инде Бристоль номерларына чәрсез урын булса, анда булмаса Москвадан бик матур гына була торган иде, Аллаһ боерган булса. Калада инде Шәрифҗан, Солтан Гәрәй, Солтан Мурат байларга бик каты сәлам әйтерсең. Әйтермен җизни, әйтермен. Менә Шәрәфләр үзләре дә кайда биттеләр. Ай Аллаһ. Шәрәф. Улым. Аллаһка тапшырып узгалдык инде улым. Әйе. Син инде улым Шәрәф. Бу якны күп кайгыртма. Укуңа кимчелеге килер. Әйе. Йорт-җирләрең әлбәттә каравыл булыр инде улым. Рәхмәт. Менә Мулла абзый. Фатихада булыгыз. Менә Мулла абзый, миннән дә бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Алхамдулилlah. Аллаһу акбар. Юлларыгыз уң булып исән йөреп сау кайтып. Әйе, шул гына. Рәхмәт Мулла абзый, рәхмәт. Әйе. Син инде уламанда Шәрәф, калада бер үзең менә дип бер дә буйыгып йөрмә. Менә шәһәрләрнең бөтен җирен кыдырып йөр. Шәрәфетдин абыйга давай акча дигәндә тор, тәңкәсенә тиеп бит үзенең. Әйе, улым, әйе. Шулай иттереп улым ачылырсың. Әйе. Шулай итәрсең. Ярый, Аллаһка Сез Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының Мирхәйдәр Фәйзи пьесасы буенча куелган Асыл яр спектакленең беренче өлешен тыңладыгыз. Аның икенче өлеше бүген 13 сәгать 10 минутта яңгыраячак. Казан сөйли. Театр микрофон алдында дигән циклдан тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Хәзер без сезгә Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының Мирхәйдәр Фәйзи пьесасы буенча куелган Асыл яр спектакленең икенче өлешен тыңларга тәкъдим итәбез. Әсәрне сәхнәгә куючы режиссер Рабит Батулла. Рольләрне башкаралар: Шәрәф, Фәрит Бикшәнтәй, Ләлә, Рәмзия Закирҗан, Искәндәр бай, Харис Төхвәтулла, Вәлия, Наилә Гәрәй, Габдрәшит, Рәшит Шамкаев, Шәрәфетдин, Мансур Ибраһим, Хөснулла хәзрәт, Әнвәр Гыбайдуллин, Мәбрүрә, Наилә Ибраһимова, Шәмсияби, Шәхсәнәм Әсфәндиярова, Миңсылу, Хәлимә Искәндәрова, Гөлнур, Кала кызы, Мәсгүдә Хәйрулла. Калган рольләрдә театр артистлары. Музыкаль бизәлеш Рәис Сафиуллин тарафыннан эшләнгән. Дирижер Фуат Әбүбәкер. Спектакль магнитофон тасмасына 1982 елда язып алынган. Тик кайларга гына барсаң да, үзеңнең бер саф авыл малае икәнлегеңне онытма. Вакыты булсын әле. Асылы мине ташламаса, мин дә аны ташламам. Ул турында сүз булырга да урын юк. Хатларыңны яш яз. Мин синең хатларың белән генә янып торырмын. Көзгә бәлки яныңа да барып кайтырмын. Әле,
Әйсеңдәме теге беренче мәртәбә күңелләребезнең икенче төрле теләкләрен аңлашкан көн? Исемдә мәңге исемдә. Беренче мәртәбә турыдан-туры аңлашу. Шымырт агачлары астында вәгъдәләр. Беренче мәртәбә синең алдыңа утырып, сиңа багышлап сәнәләр уку. Сандугачларның сайравын тыңлап утырып, кич җиткәне белми калулар, ай яктысында җырлап, көймә белән кайтышлар. Юк. Калсын шул җирдә. Тик шул җирдә генә калсын. Минем өйгә кайтып керүемә тирәмә тик шул җирдә генә. Беренчеләр шымыртлык, көймә белән йөреш, тик шулар тирәсендә генә йөрик. Шәрәф. Китәсез дә инде шулай. Китәбез, Ләләм. Ләкин бу китү безнең өчен күңелсез түгел бит, Ләләм. Үз сүзебезне булдырып, җиңеп китәбез. Шәрәф, тизрәк бул. Ачылырга кирәк, әйдә. Шәрәф! Хәзер китәбез. Хуш улым, хуш, яхшырак әйбәт кенә йөреп карайык, укытмай, белем алып Искәндәр бай йорты. Әсе, юкмы күренмиме? Юк, киткән ахыры. Менә әйбәт булдан кәсе. Габдрәшит тә юк, Ләлә дә юк, катлы булсын, Хәмидәнең никахы катлы булсын әлкәсе. Юк, аның белән түгелдер ул. Бер дә бергә булырдай сыягы күренми бит. Менә син агая. Карале, әнкәсе. Мәйтәм бу Габдрәшит тә бердә кызлар карамастай җегет түгел икән бит, Габдрәшитме? Әйе. Инде атасы. Килгәненә 2 көн, бер генә минутта сөйләштереп караганы юк. Сан, булдыраларда җае юк бит аның, җае юк. Җае дип инде. Алла, үзе дә уңмаганрак нәрсә бугай. Уңмаган атасы, уңмаган. Аның урынында мәйтәм, мин үзем булсам, Ләләне күптән муеныма салындырган булыр идем инде. Туктале атасы, мин әйтәм, берни дә булдыра алмагач, нимә дип монда килеп йөри? Соң нимә дип беләсең бит? Бердән Ләлә утыра шикләнә. Нигә килгән ди? Ири шунда әтишәгесе кебек бәйләнеп ди. Соң шуннан ни өмет итәсең инде атасы? Эй, Алла. Анда бит аның атасы аның өчен зар какшап ахыр чиккә кадәр барсам барам, әмма намусымны таптатмыйм дип йөрәкселеп йөри. Бусында бер куян йөрәк булып чыкты. Соң шул кадәр җибегән булгач, аңа бердән бер кызыбызны биреп, ни игелек күрәбез соң атасы? Белмисең нәрсә. Киләле монда. Мин әйтәм, Шәрәф белән ни генә аермасы бар соң? Белмисең син, төшенмисең. Соң бит әнкәсе мәнфәгать дигән нәрсә бар. Шәргы яктагын. Менә хәзер кызыңны бөтенләй үзебезгә иш булмаган халык алып китеп, төпсез чуманга утыртырга торганын күрмисеңме ни? Бөтен мәнфәгатьләребезнең мөкиббәт китеп барганын сизмисеңме соң син? Менә шушы мәнфәгать юлында көрәшәбез бит без. Кайбер форсаттарны качырып булса да мәнфәгатьне кулдан ычкындырмау өчен жан талашабыз. Менә Габдрәшит җибегән генә булса да менә шушы мәнфәгатьне ычкындырмау юлында бердән бер корал безнең. Габдрәшитме? Белмим инде атасы, белмим, башым каткан. Ай, Алла, эшләр бердә ипкә килми бит, эшләр ипкә килми. Кара ләнкәсе, нишләргә инде бу кыз белән, Бердән Алла каршында мәс'ул булмагай дип куркам. Мәнфәгать ягы тагында ныграк аяктан йыга. Туп! Җегет белән инде ул кеше җегет белән әйтәле. Атасы, уңган кеше дә әллә нишли алмас иде ул Ләлә белән. Китәле! Уңган кеше. Мин инде шунда берәр төрле җинаят эшләп булса да үз дигәнемне итәр иде. Аннан теге хат мәсьәләсе дә барып чыкмады. Язмый дип бәдбәхт шикләнә ди, шабаш. Шәрәфме? Әйе, үзен аздырып туздырып табылырдай түгел ди. Тырышып укып ята ди тегенде мәлгун. Шәрәф. Менә хәзер кешелектән яздырабыз дип кешелеген арттырып куйсаң, булыр сиңа шәрәф. Атасы, бер дә булмаса, Шәрәфкә бирми дә хәлем булмас, атасы. Хатын! Ул сүзне әйтәсе булма. Ул эш булмас.
Мин икесенең берсенә зыян китереп булса да үз дигәнемне итәргә тырышырмын. Дөнья йөзендә кемнәр султан икәнен күрсәтермен мин. Ярар, күрсәтерсең. Җитте! Аптыраганнан әйтәм, аптыраганнан. Аптыраганнан. Менә ләләнең үзең айна туп сапырдан. Моннан сонда сыйлап сыйпап кына торып булмас. Яра. Менә Шул Габдрашитның шәргый хакы Ярар инде, ярар. Менә Шәрәфетдиннән ни хәбәр килер бит әле? Булмый икән әйдәнә сөйләгәннәр сөйли бирсен. Мөфти хәзрәттән шәргән Габдрашитның хакы дип фәтва яздырып аласың да, Габдрашит белән икесенә никах укытып, шартлатып ябасын да куясың. Сәлам. Ey Allah, qara ey bozal. Min bit anında lele bilen yeri bu deyip dursam olanda işak suvarıp yeri qara indənkəsi qara. Ey Allah. Ey aytəm bitmişsin atası bulmadan jibigen. Gitələ, var, gitələ. Şaqırıb alıp, art sabağını okutayım elə şu jibigen arış bulamadığına. Abdraşik! Gel bunda. Pişmege. Нәрсе енді тағы? Нәрсе? Ош егет, қайларға бардың? Бармадым, бақшада ердім. Не қыштаттыңсан? Ол мен түгіл, ол түгіл, сіздің пісі бет, жалбыржынлы сары пісі. Не ішлеген ол? Шул татты. Нәрсені тұтты? Шапшақ напасай татты. Ey Allah. Син? Мен шуны қарап кередім. Соң сен енем, қыш тұта алмадың мұны? Сиңа да бет тұтарға вақыт еді. Пәсі әне сіңнен ұздырған. Шапшық бет тұтып не файда? Әгер де күгәршін баласы болса тұтар едім. Сиңа күгәршін тұтып не файдасы? Ол ішмасан біреметке яры аңа мұна не қадар жәлімнер әләге. Шуны да білмейсің. Ey Allah, ey ир, бәрәк Allah химметің, Ярай, ол қалсын, отыр әлі. Ләлә белән сөйләштегезме? Юк әле. Син аным ичмаса менә шул песидән гыйбрәт алырга кирәк иде. Ул да бит әнә үзенә тиешле кышны эләктергән. Мин бит әле ләлә туташны күргәнем юк. Алалы. Абдрашит. Менә син миңа шуны әйт әле. Синең ләләне аласың киләме? Әллә атаңды беләнгә генә йөрисеңме? Килә. Ул бит миңа Алла биргән кыз бит ул миңа. Мин бит Алла кияве бит мин. Менә шулай булгач, ләләң бит әнә арыслан авызында тора. Син шуны алу өчен нинди җегетлек күрсәт аласың, Мин әле бу турыда уйлаганым юк. Ey Allah, булмасты моңардан хаҗ турышта. Кара әле. Габдрашит. Соң сиңа бит инде ләләнең башын күзен күптән әйләндерергә вакыт иде. Ничек әйләндерим? Мин аның рәтен белеп бетермим. Ничек әйләндерим мин? Инде син менә җегет булсаң, ничек әйләндерим дип аны кызның атасыннан сорама. Ишәк. Шәрәф бит моны сатып бирер. Ярый. Менә мин сиңа аңлатыйм әле алайса. Менә син аның янында үзеңне тере тот. Ухаживать ит. Матур сүзләр сөйлә. Булай әһелдә биреп бер чыгара алмыйсың бит син энем. Кара әле. Соң бит аны ничектә үзеңә каратырга фарыз икәнне белә торгансыңдыр. Беләм. Соң белсәң, бөтенебезнең мәнфәгатебез шуңа терәлеп тора бит. Шунлыктан син монда зур урын тотарга, каһарманлык күрсәтергә тиешсең. Күрәсең бит әнә. Песи шапшакны тоткан. Бит шапшак песине тотмаган. Шуның кебек син дә үзеңне шапшактан тоттырма. Нәрсә? Мин хәзер не песи буламмы инде? Ey Allah. Әллә тилеми дирәк инде шунда. Каралы. Габдрашит менә син аны ничек аңлатыйм икәнсең, Менә син аның белән сөйләшергә, шаярырга, аны үзеңә кияүгә чыгарга күндерергә тиешсең. Менә хәзер ул су буенда йөри торгандыр.
Син шунда барып, аның белән матур гына әйттереп сөйләш. Барам. Бар. Баргач нәрсә дип әйтим? Абый. Бар. Кел сөйлә, егет сымак бул инде. Валла. Ник килдең дияр ул сиңа? Сиңа монда килеп йөрергә калмаган инде дияр. Юк диген, мин бозыгуй белән килмәдем диген. Кеше сүзенә ышанмыйча үз колакларым белән ишетергә килдем диген. Әгәр инде җай туры килсә, алдына төздән күп бел. Урыны туры килсә, шәргый хакым дигәнне онытма. Бар. Мин теге Алла киявендә әйтеп еппәримме? Юк, анысы кирәкми. Менә мин әйткәннәре генә тыңла. Мөфти Шәйхелисламнарны исеңнән чыгарма. Кыскасы гына аның һәрбер сүзен үлчи барып, аның җаена китәргә тырыш. Шулай итеп эшне җайларга тырыш. Я, энем, бар. Нишлисең инде тагын? Бик сүзләре күп, онытып бетерермен, язып аламын. Ах, мәлгүн, бар инде, шып кит. Ай, Алла. Эт ишәк димәсәң дә ишәк инде, Алла. Карап торырга әдәм шикелле кеше бит үзе. Төскә биткә дә ярыйсы гына кебек. Юк инде, Әллә инде тилемейле шунда. Вәли әйтмешли, моның килгәннән килмәгән артыграк икән. Күргәчләр түгел, үземнең гайрәтем чига башлады. Туктале. Нәрсә дип мин аны кыстый Ләлә янына җибәрәмсең, Эшне бузагына бит инде бу аңгыран әмәрсе. Ләләдән яңаклатып кайтып килмәсен тагын әдәм мәсхәрәсе була. Гыйлметдин хатлар китә. Кая ләнкәсе? Менә бит әнкәсе. Көткән хатыбыз килеп җитте. Шәрәфетдиннән бит бу, Шәрәфетдиннән. Бусы. Әйттем бит мин сиңа, атасы бик дидем. Манасы Шәрәфнең сеңлесеннән була. Нәсимә дигән. Әйдә ләнкәсе. Ләлә килеп кермәсен, теге бүлмәгә чыгып укый генә, әйдә ләнкәсе. Әйдә, чыгып укый генә. Гафу итегез, куркыттым бит. Гафу итегез, мин менә шундый шаян кеше инде мин. Ләкин шаян кешеләрдә кеше бүлмәсенә рөхсәт сорап кына керәләр. Мин бу турыда белә идем, онытып кына киткәнмен. Телисезме, яңадан керәм. Мин ялкау кеше түгел. Машнама. Ашишеген ben kereyim, zayıfa boyum ben köreyim, boyan körüp nedir fayda, suqamaşa körmeyemezsen. Aşişegen ben kereyim, nurla yazın ben köreyim, yazın körüp nedir fayda, kökte yalnız körmeyemezsen. Абдрашид әфәнде, мин сезнең монда килеп йөрүегезгә бер генә дә бәгъдә бирә алмыйм. Нигә? Әгәр дә сезнең бу йөришегез минем артымнан ухаживать итү, күңелемне аздырырга маташу булса, туры гына чыгып китүегез тиешлекне белдерәм. Юк, мин андый ният белән түгел. Утырыгыз. Менә утырам. Үзегезне тәхирле рәвештә рәт иткән кешенең өенә ни уйлап кына килдегез икән сез, Құлақ. Құлакмы? Әйе. Мин бит туташ сезнең колагыгызны тешләгән кеше. Ярый әле, эзеп чыгармаганмын, рәхмәт диген. Мин бозык уй белән килмәдем.
Кирәк булса мөфтидән дә, Төркия шәйхелисламыннан да фәтва яздырып алырмын. Нәрсә? Мин туташ кеше сүзенә ышанмыйча үземнең авызларым белән ишетергә дип келдем. Мин шундый шаян кеше инде менә. Мин уйныйм да, көләм дә, менә бит әле үзеңне пах иттереп куркыттым. Бер нәрсә дә аңламый. Менә колагыңда әле дә изе дә бардыр. Тәрбияле кыланыгыз. Ул колак бит минем шәргый хакым, туташ. Мин сезнең юлыгызга каршы төшәргә теләмим. Әгәр дә мине кире каксаң, 1 минут тормый чыгып китәм. Зинһар. Бу бит илаһи эш, туташ. Мин сезнең юлыгызга каршы төшәргә теләмим. Кирәк булса, мөфтидән дә, Төркия шәйхелисламыннан да фәтва яздырып алырмын. Җитте. Соң. Җитте. Соң. Кыскасы гына шул сезгә. Соң. Колагымны тешләү түгелезеп чыгарсагыз да, мин сезнең өчен яратылмаганмын. Алай. 100 мөфти фәтва язып бирсә дә, минем каршымда чүптә түгел. Бик кирәгең бар я. Хатилар кушканга гына килдем. Торнас. Исемә төште. Алып кына бирәм ефәк яула, ерерсен колыңга татау. Сәнең өчен бән йөримен гыйшыкна татап, ут ятып. Сәнең өчен бән йөримен гыйшыкна татап, ут ятып. Яратам билләһи, төннәр буе уйлап чыгам. Югалмыннан 1 минут тормый бездән чыгып китегез дисәсезме? Хәзер үк чыгып китегез. Инде талаш монда. Әткәй, Габдрашид бозугай белән килгән. Ул хәзер үк бездән чыгып китсен, хәзер үк. Хәле син шундый бозугай белән йөрисеңме? Марш минем өемнән. Марш! Китмә. Абый. Марш минем өемнән. Абый. Нишләдең? Мин әйме. Сез кушканның барын да эшләдем. Уйнадым, көлдем, җырладым, биедем. Ярый. Менә монда кара. Менә нидән Шәрәфетдиннән хат бар бит. Ука, ниләр язган икән? Менә теге малай Шәрәфетдингә хат язып биргән. Аннан соң бу хатны сеңелесе Нәсимә исеменнән Ләләгә җибәргәннәр. Ука, ниләр язган икән? Укып. Ишекне сакла, Ләлә килеп кермәсен. Ука инде, укып җибәр инде, ука. Сәламнәре калсын. Ансы сиңа кирәкми? Менә иң кирәк җире. Соң. Мин кыенлык белән генә максатыма җиттем. Башта тыңламаса да һаман да кулымны бәйләп йөрдә дәвам иттем. Ул көндә, шуннан соң мин булып кыска гына әйтеп, булай дип хат язып бирде. Туташ, мине көтмәгез. Мин күңелемне шиксез мәсәхәр иткән икенче бер туташ белән Кавказиягә китәм. Юрак. Мин инде бу якка бөтенләй кайтмам да. Гафу итегез. Исем урынына Ш хәрефе генә куйдырдым. Туйны тизрәк тотарга карагыз. Менә шул калганнары сиңа кирәкми. Авызыңа балдамай. Бу кадәресе бәлки әймәс чыгарда битенем. Тик менә Ләләне сиңа күндереп булмый. Менә сиңа күндереп Аллаһ гыләмрәк булыр иде. Менә ни? Мин аның алдында җыларга онытып җибәргәнмен. Әгәр дә мәгәр менә булай. Кеше җитмәсен. Менә шушылай җыласам, күнәйм. Менә булай җыласам, Күнә яхшы. Күндерәм менә булай җыласам. Күндерәсен. Менә хәзер син атларыңны җиктер дә, моннан китәргә хәзерләнеп йөргән бул. Бу якка кирип күренмә. Алган ягын мин үзем рәтләрмен барының бар. Мин Ләлә туташ белән сөйләшәлмим инде. Сөйләшәсең инде. Ләлә туташ белән сөйләшәсем килә минем. Эй пешмәгән. Үзем тотынмыйча булмас ахры. Ләлә, кызым, монда кирип чык әле. Эй Аллаһ.
Сүзендә юнләп сөйли белми. Гашык булдым дигән була. Хасис нәрсә. Китә инде бәдбәхет. Әнә кызым атларын җигеп яталар, китә. Ой, әткәй. Ул китүен. Китә дә бит кызым менә башка яктан эшләр бозылын карап тора бит әле. Ничек? Менә кызым, әйтергә дә җиңел түгел инде. Ишеткәч үземдә аптырап буыннарым бетеп китте. Шәрәфетдин абыеңнан хат бар бит кызым. Шәрәфетдин абзыйданмы? Ни хәбәр? Бик гайбәт хәбәр түгел шул кызым. Менә Шәрәфетдин абыең яза, Шәрәф дип бер кыз белән Кавказиягә китеп барды ди. Аннан элек тә бер кыз белән йөргән булган икән кызым. Нәсимәнең дусты ишле кызы ди шунда. Хәзер менә аны да ташлап бөтенләй башка белән Кавказиягә китеп барган. Бу нинди шомлы хәбәр? Менә бит кызым, туй итәбез генә дип торганда бөтен эшне шәлпәрәмә китерде бит кизак булгыр бала. Халык каршында рисва итте бит. Эй Алла. Ышанмыйм. Ялган. Ялган. Кызым, Худай бирсен дә шулай була күрсен инде. Кызым. Әткәй, Шәрәфетдин абзый шәртеп кына язгандыр. Сез мине айнатмакчы итеп, юри шулай эшлисез. Әстәгъфирулла, кызым, бу ни дигән сүз? Әстәгъфирулла. Без бит аның өчен күп расходлар чыгарып тырышып ятабыз. Кайчан кайта, кайчан туй итәбез дип агырып торадыр идек бит. Барыбер ышанмыйм. Менә кызым, атаңа ышанмасаң хатларын үзең укып бара менә. Нәсимә дә язгандыр әле бәлки. Эй Алла. Нәсимәнең дусты Гөлширә белән йөргән. Аны ташлап икенче берәү белән Кавказга киткән. Бу нинди шомлы хәбәр? Ышаныммы, юкмы? Юк, булмас. Булмас. Шәрәфнең үз язуы. Туташ, мин үземне хәрсез иткән. Туташны Кавказга китәм. Мин инде бүтән аякларга кире кайтмам да, гафу итегез. Шәрәфнең үз язуы. Ул мине ташлаган. Өметсез икән. Шул кадәр дә дәүләтнең кадерен белми нишле бит өметсез бала. Кайда ул антлар? Кайда ул вәгъдәләр? Худаның әмренә каршы киттек, кызым. Худаның әмренә каршы киттек. Сез аны юри читкә җибәргәнсез. Читкә җибәреп, аның күңелен аздырмакчы булгансыз. Шундый юл белән безне аярмакчы булгансыз. Әстәгъфирулла, тәүбә дигән кызым, әстәгъфирулла, тәүбә дигән. Бу ни дигән сүз? Аллаһ Тәгаләнең әмренә каршы баруыбызны сизсәк тә, кызым, синең хакка риза булды. Аның кеше булуын теләвенә укырга җибәрде. Кеше? Ул әле дә кеше иде. Түгел иде. Читкә китеп кешелектән чыкты. Анысы инде, кызым, Худаның рәхмәте. Менә безнең кулыбыздан килсә, икегезне дә Аллаһ итеп куяр идек тә. Юк бит, кызым, юк бит. Исемеңне телемдә тәсбих урынында йөрттем. Күңелемнең иң тирән урынында иркәләп тибрәттем. Синең өчен башкаларны тиргәп чыгардым. Аяк баскан эзләреңне мөкаддәс кәгъбәм иттем. Шулар хакынамы бу эшләреңне эшләдең, Шәрәф? Эй, Шәрәф, син мине ни эшләттең? Эй Алла, кызым, Алланың әмренә каршы баруыбыз гына җитмәгән, инде Габдрәшитне тиргәп куып чыгардык. Китә торгандыр инде мискин бала. Озатып кирим әле. Кызым, Габдрәшит хәзер китә, безнең тарафтан куылып китә. Ни дисең? Хуш минем, бәхетем, мәңгегә. Хуш, бөтен күңелемне үзеңә багындырган кадерлесе. Син мине мәңгелек хур итеп Габдрәшитләр кочагына ташлап киттең. Хуш мине, бәхетем, мәңгегә. Хуш. Әткәй, чынлап та Ходай мине Габдрәшит өчен сау калдырды микән ни? Кызым, сабыр ит, җылама. Булган инде, кызым. Җылама, сабыр ит. Әйдә, кызым, әйдә.
Искәндәр байырты. Үй тулы халык. Ләләнең туена әзерлек бара. Кызлар бейгәндә бер егет япма беркәнеп керә дә, кушылып бии башлый. Эй, каланчы! Тыпыр-тыпыр бейгәндә авыртмыймы тәпиен? Тыпыр-тыпыр бейгәндә авыртмыймы тәпиен? Егет белән бейгәндә орышмыймы әттиен? Егет белән бейгәндә орышмыймы әттиен? Әтиянда мин монда, матур егет янымда. Әтиянда мин монда, матур егет янымда. Күрәмени уланы, хәзер үбәм мин аны. Күрәмени уланы, хәзер үбәм мин аны. Бас кызым әпипә, син басмасаң мин басам. Бас кызым әпипә, син басмасаң мин басам. Ләлә туташның туйында биеп калык ичмасам. Ләлә туташның туйында биеп калык ичмасам. Әйдә кантына. Аккыш аталар микән, итен ашыйлар микән? Аккыш аталар микән, итен ашыйлар микән? Яши сөйгән матур ярны шулай ташыйлар микән? Эй, Мафизин дин işkəbilim! Tərəzəsi kütərdi bəndəsi, pərdələrini aşıb qoylar bir rəqibli bəndəsi, pərdələrini aşıb qoylar bir rəqibli bəndəsi. Tərəzədən parama, bürük şitin alama, alam deyəydəsi, sizə şurtum barama, alam deyəydəsi, sizə şurtum barama. Yegit kız devin tükken, kız yegit devin tükken, yegit de süydəgin, kız şəhərdən gəlir, yegit de süydəgin, şəhərdən gəlir. Aldım koyanın balasını, tapalmadım balasın, kız siməgən yegitlərinə ata kurkət olasın, kız siməgən yegitlərinə ata kurkət olasın. Jigitlər bilan buluşurğaydaq biz jırlıyız da biyimiz da. Bunu gidip sırasan bağlamış kirkiye bu. Bunu gidip sırasan bağlamış kirkiye bu. Bu kim tuye dip sırasan lele tutaş tuye bu. Bu kim tuye dip sırasan lele tutaş tuye bu. Oynayımızda, jırlıyımızda, garmını kullarımızda. Oynayımızda, jırlıyımızda, garmını kullarımızda. Olsun güller şeşek atsın yürgen yıllarımızda. Olsun güller şeşek atsın yürgen yıllarımızda. Kızlarım, oğul kızları yol vermeyip şehir kızı bizge öpkelemesin hele. İyi de güzel, şehir kızında jırlatıyın hele. İyi kızlar.
Kızlar edek zəli şəmsiyevini biti gəlir. Şundan da şəmsiyevi. Bir büyük olalı. Mahi nerse diveyte bir şemsiyevi işlersin. Lele tuyunda da biyime gez. Biyim. Ede oyna işim büyük aşığı. İskender Bay'ın kısası sayılsa da bulmağan. İskender Bay'ın kısası sayılsa da bulmağan. İskender Bay'ın ki yeri bayılsa da bulmağan. Seni kızlar ne seni? Hadi min İskender Bay'ı çakılalım. İskender Bay kızın satkan məni Yavuz balayı. İskender Bay ayıttım kızım çığa. Siz kimlerdik sırrasanız bizden oğul. Siz kimlerdik sırrasanız bizden oğul. Şerefsiz kişiyle siziyen yarın. Ezekayı.
шүрләдегез. Туйда андый хәлләр була иде. И, Ходаем, әйдәгез әле теге бүлмәгә чыгыйк әле. Рәхәтләнегез. И, Ходаем! Нәрсә дигән булалар бит, Сөйгән ярып рупал димме? Эй, бигрәк усал икән сезнең авыл җегетләре. Ярар. Безнең шәһәр җегетләре алай. Әйдә инде Магиләне нишләтәбез? Бәгыркәем, күз нурым, бөтен ышанышым сиңа, зинһар Ләләне ялгыз калдырма, яме? Борчылма. Кызлар янына, бар. Эй, матур кайларым, ник тыңгына утырасыз? Гел, уйнап җибәрегез әле. Ләлә, достым, син мине үзәкләремне үзәсең. Син кайгылы. Шатлык урынына синдә кайгы. Соң бер генә дә юана алмыйсыңмыни соң? Юк, достым. Шатлык юк инде миңа хәзер. Ләлә, туктале, Ләлә. Ай, Ходаем. Соң үзең риза булгансың бит соң, җаным. Шул кадәр үк өметсез булгач, нигә генә дип күндең? Үзем риза булдым шул. Берничә көннәр риза булмый килдем. Аннан уйладым да күнмәй булдыра алмадым. Ләлә. Ай, Ходаем, алданрак белә алмадым. Сорашып өлгерә алмыйча калдым. Кара, Ләлә. Нигә нәрсә өчен шулай эшләдең соң син, дустым? Курыкты. Ходаем. Раббым, нинди фаҗига. Курыктым. Элегрәк әһәмият бирмәсәм дә, аны бер юқарымган дип санасам да, Шәрәфнең ташлауының сәбәбе әллә чынлап та шуңардан микән дип курыктым. Тагын әллә нинди хәлакәтләр булмасын. Ни булса да миңа барыбер инде бәхетсез булгач бәхетсез дидем дә. Күндем. Ләлә, дустым, син нишләдең? Мәбрүрә, җаным, мине ялгызымны гына калдыр. Бәхетле көннәремнең актык минутларын күз яшем белән юарга ирек бир. Ләлә, дускаем. Хәзер синең ничек ялгызыңны гына калдырып китим, Ләлә? Калдыр, аларга янында кеше бар диярсең. Ярар. Юк, китә алмыйм, Ләлә, китә алмыйм. Калдыр. Ләлә. Калдыр. Син күңелемнең түрендә, Габдрәшитнең кочагында булганда да, син күңелемнең түрендә булачаксың. Иткән җинаятың күңелемне күңелдән аера алмас. Тәрәзәдә шәһәрдән кайткан Шәрәф күренә. Җан каем чәчең бөдрәк, ука кирәк үрәргә, асыл яр саны дугач, сахнап килдем ишек ач. Асыл яр саны дугач, сахнап килдем ишек ач. Ләлә! Шәрәф! Юк, килмә. Шул кадәр вәгъдәләр, шул кадәр антларны аяк астына салып таптаганнан соң, нинди йөзеңнән бире килдең? Ниләр җитәм, Ләлә? Җанымны газапламый гына чыгып кит. Кит! Ләлә? Хәзер соң инде. Мен башка берәүнең никахында. Кит. Соң ничек, Ләлә? Син бит минеке, мәңге минеке. Соң минем бит хыянат иткәнем юк. Я Рабби, шул кадәр күрекле йөздә шул кадәр ялганнар. Менә бу ни? Хәзер ташмый үземне мисахе. Башка кызбен кыфка. Ше. Хыянат.
Шәрәфетдин абзыйның миннән яздырып алган хаты. Соң нишләдең, җаным? Безне бит рәхимсез алдаганнар. Соң шун, җаным. Мин бит киткәндәге кебек саф. Шәрә. Ләлә. Шәрә. Ләлә. Шәрә. Ләлә. Шәрә. Мин Габдрәшитнең хатыны. Югы, смейка мәңге минеке. Мин сине хәзер алга алып китәм. Әйдә, җаным. Әйдә. Бик әйбәт булды, хәзер киямләр. Кемдер монда керә. Качыра мине. Кил менә. Тиз генә кер менә сандыкка. Мәв, ничек? Ләлә, сине ялгыз калдырдылармы? Эй, күгәрчен, син калтырыйсың? Курыкма, курыкма, кызым. Һәр кыз башынан үтә торган хәл бит бу. Курыкма, хәзер киявеңне кертәм. Кияв әфәнде, рәхим итегез. Менә аманатыгызны тапшырдым. Рәхмәт. Рәхмәт. Менә шуның өчен алыгыз. Рәхмәт. Бар. Сау гына тордыгызмы? Шөкер. Зарылып киткән сәгатьләребез җитте бит, җаным. Рәхим итегез. Намаздан алда ярамый икән. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب Bu ne iş? Җаныңа ятмый торган күренешме әллә? Ләлә, bu ne iş? Мин үземнең ярым белән бергә. Мин сиңа болай басып торып, бер җегетләр белән басып торган рөхсәт син минем никахлы хатынам. Күп сөйләмә, хыянәтче. Хәзер бөтен ялганнарың белән йөз түбән китәр вакытың җитте. Хәерче, югарына. Югыйсә мин сине әтиләреңне шашыр. Әтәй! Бәдбәхәт. Җаныңны җәһәннәмгә җибәрәмме хәзер? Аллаһ! Чыгып китәсеңме хәзер яхшы чакта? Син метрле хәйләләр белән кул аягыңны бәйләп, ләләне тартып алачак батыр җегет, ә? Аллаһ, әтиләрем бит менә әтиләр. Инде бик яхшы бел. Мин синең хатының булачак түгел. Юк, түгел. Талак итәсеңме ләләне? Итәм. Ләлә миннән талак. Җитәр. Артып китте. Тагын бер икене әйтеп җитми калмасын. Менә хәзер Искәндәр байны чакырып керткәч, ләлә миннән талак дип 3 тапкыр кычкырмаса. 100 тапкыр кычкырам. Шәрәф, мин хәзрәткәйләрне чакырам. Әйе. Җиңги! Хәзер керәле монда. Әстәгъфируллаһ. Бу тагын нинди форма? Җиңги, хәзер гәткә белән әнкәй керсеннәр. Хәзер үк. Әстәгъфируллаһ, харап булдык. Искәндәр бай. Нәрсә булды? Бу нәрсә? Шәрәф! Шулай Фатихада булыгыз инде. Пошел моннан, собака! Безне бергә. Кит аның яннан, бәдбәхет кыз, син бит хәзер никахлы. Мин Шәрәф белән Рухан берләшкән. Ох, ятсыз син Алла берләштергән кит! Башра хәйләләр белән башымны харап итмәкче булган идегез. Хәзер мин аларны таптап үтәм. Ох, ятсыз ничек атаңның алдында ялмыша бу сүзләрне әйтергә җөрьәт итәсең? Шундый зур гөнаһлар эшләгәннән соң, сез безнең каршыга килеп аны сүзләр әйтергә ялмадыгыз бит. Ә без нишләп? Саф кешеләр була торып сездән ялыйк ди. Абый. Син нәрсә ятасың, чебегән салма? Хатының шитер кычагында бит. Абый. Я. Ләлә миннән талак. Талак. Кая килә монда? Кил! Талак дисеңме? Дөньямны җимердең мәлгун бала, бар чыгып кит минем йортымнан 1 минут тормама! Ох, сез! Инде минем йортымда сезгә дә урын юк. Габдрәшит чыгып киткәнчек сезгә дә чык! Вон! Бу йортта миңа калу куркыныч. Шушы тормыш шымлыгында мәңге бәхетсез кала язган. Мин Шәрәфнең авылдагы
үз кул көче белән көн иткән тормышын үземә сәгадәт саныйм. Ayda bari sahralarga güller oralarına asıl yar, matur yar, güzelim, matur yar, Сез Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының Мирхәйдәр Фәйзи пьесасы буенча куелган Асыл яр спектаклен тыңладыгыз. Театр микрофон алдында дигән циклдан әдәби драматик тапшыруыбыз тәмам.